Көтәренке кәйеф белән уянды бүген Гөлсем апа. Шулай булмый ни. 3нче көн пенсиясын китерделәр. Кичә шул акчага бер капчык un, бераз шикәр кумыс сатып алып шатланды. Ичмасам, айрым дөнья көткән балаларына таба тутырып, белен пешереп илтер. Бәйрәм иш бүген, хатын-кызлар бәйрәме. Көне дә бит гүя алдан сөйләшеп куйганнармыни, балкып тора. Таң алдыннан торып, манны белән изеп куйган камыры да гөпердәп кабарган. Байтак еллар инде Гөлсем апа бер үзе генә яши. Пәһлевандай ире йөрәге тотып яшьләй генә үлеп китте. 5 баласы да үз оясын корып, балалар үстерә, шөкер. Болай бик еракка китеп бәгырне телмәделәр. Үз районнарында яшиләр. Менә дигән итеп дөнья көтәләр. Оныкларга да бик бай Гөлсем апа. Шулар белән юанып, шуларны сөеп, иркәләп яши инде. Кая барсын? Ялгыз яшәгәч, мал-туар асрап мәшәкатьләнмәскә булды. Аннары пешәнен, соламын, фуражын хәстәрләргә көче дә, хәле дә җитмәйде инде. Дистәдән артык тавык белән аталы-инәле каз гына асрый Гөлсем апа. Каяле, бәпкәйләремне миш ялкылында пешкән белен белән сыйлыймчы бүген. Газда пешкән ризыкның ни тәме, ни бәрәкәте. Хәер, көне-төне эштә йөргән кешенең камыр ашы белән булышырлык вакыты каламаның. Алмаш-тилмәш таба белән тиз генә пешереп тә алды Гөлсем апа бер өем беленнәрне. Тәүдә ул олы киленен котларга булды. Беленнәрем суынмасын, эссе килеш ашасыннар дип, калын сөлгегә төреп сумкасына салды. Иртәнге чәйне йөнле ризык белән эчсеннәр дип, бәйрәмнәрдә генә кия торган матур-матур киемнәрен киеп, кабаланып чыгып китте. Хәерле иртә, бәпкәйләрем, бәйрәмнәр белән үзегезне. Кайсыгыз кая таралышканчы дип кабалана килдем. Белен пешереп китердем үзегезгә бәйрәм белән котлап, дип елмаеп сөйләнә килеп керде ул өлкән улының йортына. Ул кергәндә улы чәй әзерләп үзе генә чәй эчәргә җыена иде бугай. Бәй, әллә килен өйдә юк инде, иртән иртүк кая китте? Дип сорамый түзә алмады ана. Ул үзенең әнисен, әбине, тиз генә бәйрәм белән котлап килим әле дип, бүләк илтә китте. Син утырып тор, әни, ул хәзер кайтып җитәр, диде ул никтер уңайсызланып. Утырып чәй дә эчтеләр, чәшкеләрне дә юып куйдылар. Килен кайтмады. Гөлсем әби дә кайтырга дип киенә башлады. Ярый улым, минем бит әле Сәлим уйлмада барасым бар. Кайттым инде мин, диде ул күңеле төшеп. Әни, диде олы ула кыенсынып кына. Мин сиңа бүләк алырга җитешмәдем инде. Менә сиңа 50 сум гына булса да акча бирим әле. Үзеңә һич югы яулык алырсың. Балам, мин бит сезгә бүләк өмет итеп килмәдем. Үз кулларым белән пешергән ризыкны авыз иттерәсем генә килгән иде. Аннары, улым, белеп калса, килен дә шуланыр, диде улының игътибарына күңеле эрегән ана. Ул белмәс, үзең генә сөйләнмә, диде улы елмаеп. Гөлсем апа сөенеп, түбәсе күккә тиеп кайтып китте. Өйләнгәннән бирле улының әнисенә бер генә дә бүләк бирә алганы юк иде бит әле. Һаман шул дөнья малы җитмеш ул киленкәенә. Сәлим улыма барганчы тавыкларымны ашатып китим инде, дип уйлады ана. Абзардагы тавыкларына җим салды, асларына салам түшәде, аннары өйгә кереп миштәге кайнар табаны сөлгегә төреп, сумкасына салып булашканда, шак-шык басып кергән аяк тавышларын ишетеп, туктап калды. Кунак килә ахры, кем икән? Әллә кызларым кайтты микән әниләрен котларга? Дип елмаеп, уйлап куйды Гөлсем апа. Ишекне киереп ачып, олы улының малае килеп керде дә, ни эшләргә белмәй башын иеп, ишек төбендә басып тора бирде. Нәрсә улым, әллә дәү әниеңне котлап, открытка язып китердеңме? Диде ул оныгының аркасыннан сыйып. Әмма бу сорауга бала ничектер аптырап китте, чөнки ул бөтенләй башка йомыш белән килгән иде.
«Ни кирәк, улым, әйт инде», – дип кабаттан сорады Дәү әни оныгының шәчләреннән сыйпап. «Дәү әни», – диде башын аска игән оныгы, – «теге әти сиңа бүләк итеп биргән 50 сум акчаны әни кире барып алырга кушты синнән. Үзенең безгә гомергә дә бүләк биргәне юк әле. Гомумән, безгә бер кешенең дә бер нәрсә дә биргәне юк», – диде әни. Шулай дип әйтеп тә бетерде, елап та җибәрде Гөлсем апаның оныгы. «Дәү әни, әтинең сиңа акча биргәнен мин әйтмәдем бит. Абыем әйтте», – дип акланырга тырышты. Бу күңелсез вазифаны башкарырга мәҗбүр булган бала. «Ярый, улым, кәефең кырылмасын. Синең монда бер гаебең дә юк. Хәзер бирәм акчаны. Тик, улыкаем, син хәзер яза беләсең, миңа бер язу гына язып бир. Мин әйтеп торам», – диде дә оныгының кулына кәгазь белән ручка китереп тоттырды. «Яз, улым. Юл уртасына зур хәреф белән башлап. Расписка», – дип яз. Гомере буе башлангыч мәктәптә түбән сыйныф балаларын укыткан пенсиядагы карт укытучы бу расписканы әйтеп яздырганда ниләр уйлагандыр, анысын ул үзе генә белә. Гарлыгыннан буынсыз калган Гөлсем апа күңелендә нинди өйрмәләр өйрелгәнен оныгына сиздермәскә, аны куркытмаска тырышып, йомшак тавыш белән: «Акчаны югалта күрмә, улым, берүк әниеңнең кулына кайтарып тоттыра күр», – дип оныгын сөйде һәм ишектән озатып чыгарып җибәрде. Әмма үзенең инде ишек төбеннән түрдәге диванга барып җитәрлек тә көч хәле калмаган иде. Кинәт кан басымы күтәрелеп, башы әйләнеп китте. Күз алдында йолдыз малайлары җемелдәште. Эх, дөньяларда килинкәе бит үзе укытып чыгарган, үзе тәрбияләгән бала, шәфкатьле, михырбанлы, итәгатьле булырга өйрәтмәдемени ул аларны. Хариф тә танымаган килеш каршымда мөлдерәп күзгә карап торган балалар иде ич. Язарга, укырга, санарга өйрәтүем шул үзе бүләк түгелмени? Тәрбияләп, укытып, бөркет кебек ул үстереп бирдем. Шуннан да зуррак бүләк була микәнни? Тормыштан гел алуны гына уйлагач, хәтер саклау, күңел күрү дигән төшенчәләр күңелдән җуела микәнни? Шул кадәр вак җанлы, михырбансыз килене белән ул кабаттан ничектер итеп очрашыр да, ничекләр итеп бер-берсенең күзләренә карашырлар. Халык ишетсә, ни йөзем белән урамга чыгып, кеше күзенә күренермен. Хурланудан, гарләнүдән йөрәге теткәләнгән карт ананың башы мең төрле уйлардан ярылыр чиккә җитеп авырта иде. Ул көч хәл белән диванына менеп ятты. Ә кызуы әле сүрелмәгән мичтә балаларына бәйрәм күчтәнәче итеп пешерелгән беленнәр майда кайный-кайный, чыжлый-чыжлый сызланалар иде.